Тохир Шәмсуаров татар гармуны. Шырмалардан алып düşәсе бар, музейлардан кирәк эзләргә. Гармунчылар кайда, юксын улар, иярә дә чыга сүзләргә. Әйтче, нигә сине сорамыйлар, еламыйлар гармун юклыктан? Сине кулга алган ата-бабам Галиҗәнәп моңга юлыккан. Сине күздән яздырмаска иде, кирәк безгә сиңа кайтырга. Син Хәлилнең йөрәк серен ачтың, Галиябану бирдең татарга. Син окопта Илья алып кайттың, өмет бирдең батыр солдатка, тол хатынның юаны чәйдең. Сөйлисе бар әле бу хакта. Җәйге кичтә гармун җитми бүген, җәйге таңнар туа гармунсыз, ә мин менә моңга сусап ятам. Шәп гармунчы миңа табыгыз. Сөйлисе бар әле, вакыт җитте, һәм калмаска иде һич соңга. Дөнья буйлап урын эзләп йөрим, һәйкәл кирәк биек гармунга. Киләчәккә алып барсын безне гасырлардан килгән бар моңы. Син барында татар җырдан бизмәс, мәңге яшә татар гармуны.